Ни өчен башкорт халкы ихтиялларга күтәрелгән? Буштан башка түгел. Чөнки безнең ерләрне тартып алганнар, кешеләрне үтергәннәр, безнең дингә каршы барганнар, башкортларны көчләп диндән баш тарттырганнар. Ой, Уралым, Уралым, күгәреп яткан Уралым, нурга сумган түбәһе, күккә ашкан Уралым. Һине мактай йырдарым, һине данлай йырдарым. Төнен күккә ай калкса, алтындай балкый Уралтау. Акландагы елга читендә ултырып тәсбих әйтеп Аллага, изге яуга тагы сыгам мин. Азатлык һәм шөһрәт табам мин. Югарыга ук сыйырдыктым. Арлугаска тиде ук кынам. Аяк кайын янына кулап төшкәс, мискин кошты йәлләп юк кынам. Югарыга аткан ук кынам. Тау урмандар аша улхасы, Арлугаскай коштың янен үзгәненсә, бер дошмандың янен үзһәсе.